Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі хәерле кеш исәнмесез. Сезне алдағы бір сағат дәвамында безнең белән бергә калырга чакырабыз. Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышында агымдагы атна барышында булып үткән яңалыклар белән таныштырырбыз. Бүген 21 февраль көне чыгарылышында менә нәрсәләр турында сөйлибез. 2024 елда районның социаль-икътисади үсеше нәтиҗәләре һәм 2025 елга бурычлар хакында район советының сессия эше үтте. Совет гаскәрләренең Афган җирләреннән чыгарылуына 36 ел тулды. Якташыбыз язучы, публицист, журналист Газиз Нәбиуллинны искә алдылар. 3-нче көн Саба муниципаль районына эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Роман Шайхетдинов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары һәм башка рәсми вәкилләр килде. Иң элек алар район үзәгендәге һәйкәлләргә чәчәк салдылар. Саба туган якны өйрәнү музее бинасын ачу тантанасында катнаштылар. Реконструкциядан соң эшли башлаган китапханә бинасы белән таныштылар. Тулырак алдагы сюжетта. Башкаладан килгән мөхтәрәм кунаклар яу кырында һәлак булган якташларыбыз, билгесез солдат һәм интернационалист сугышчылар истәлегенә куелган һәйкәлләргә чәчәк салдылар. Утлы еллар вакыйгаларын хәтердә яңарттылар. Республика җитәкчеләре районыбызның тарихи, шатлыклы һәм шул ук вакытта әһәмиятле булган чарасында да катнаштылар. Элеккеге Татфондбанк бинасы капиталь төзекләндерелеп, Саба туган якны өйрәнү музее булып тантаналы рәвештә үз ишекләрен ачты. Татарстан Республикасы вице-премьеры Роман Шайхетдинов республикабызда шундый искиткеч объектларның ачылуын күрү сөендерә дип белдерде. Наша татарская земля настолько является древней, питательной, интеллектуально. Здесь такие замечательные люди. Поэтому важно создавать для них все условия для того, чтобы они могли помнить, чтить и, самое главное, понимать то, что происходит на их земле. Районыбызда туган якны өйрәнү музее булу ул бик зур горурлык. Шундый заманча, зур тарихи музейны булдырып, күптәнге хыялыбызны тормышка ашырдык, диде район башлыгы Рәис Миңнеханов. Монда инде күпмедер чара каралды. Именно яшьләргә кызыксынып, монда килеп, мастер-класслар узып, һәм үзебезнең тарихны күпмедер күреп калу. Һәм инде өлкәннәребезгә үзенең яшьлекләренә кайтып, һәм инде үзләренең буынына сөйләү ул зур әйбер дип саныйм мин. Ремонт строй сервис компаниясы директоры Зөфәр Салахов аларга бу эшне ышанып тапшырулары өчен җитәкчеләргә рәхмәтләрен белдереп, музей директоры Рафаил Шәмсетдиновка үзенең бүләкләрен һәм символик музей ачкычын тапшырды. Кунаклар кызыл тасмаларны кисеп, зур, якты, күп тарихи экспонатларны үзенә туплаган музей бинасына үттеләр. Аларны музей хезмәткәрләре каршы алды. Иң элек хөрмәтле кунакларны районыбыз батырлары белән таныштырдылар. Музей чын мәгънәсендә үзенчәлекле итеп эшләнгән. Аның дизайнын эшләүчеләр биредә Саба районының үткәнен, бүгенгесен һәм киләчәген күрсәтергә тырышканнар. Биредә диварга уеп ясалган мамонт та җанлана. Музыка, уен кораллары, эш кораллары, савыт-сабалар, төрле тарихи документларны күзәтеп тә, ишетеп тә була. Остаханәләр үткәрү өчен аерым бүлмә булдырылган. Биредә уңай тәэсирләр калсын өчен барысы да эшләнелгән. Балалар өчен дә, олылар өчен дә әлеге музейда бик кызык булачак, диде Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев. Впечатления и эмоции зашкаливают. Это лучшее, что я видел. И самое главное, фундамент для того, чтобы дети переняли это исторические факты, как врос, как развивался наш район. Здесь все сделано для того, чтобы это осталось впечатление. И самое главное, вот этот культурный код, наследие, которое у нас есть, бесценное для нашего района. И я не раз говорил о том, что именно Сабы является таким нашим генетическим фондом, генетическим хранилищем всего Татарстана, то, что здесь собрано, и люди знаменитые, ученые, все, очень много выходцев из Сабинского района, но это все отражено здесь. Самое крутое, что мне понравилось, это, конечно, будущее, то, что дети сделали, и к этому надо стремиться. Ну и, конечно, опираясь на фундамент истории. Это очень классно сделали, конечно, Сабы сделали то, что я никогда нигде в одной стране не видел, чтобы сформировать прошлое, настоящее и будущее. Всех призываю прийти сюда, посмотреть и оставить здесь свою любовь и унести частички вот этой истории с собой.
Музейның иң кызыклы урыны киләчәк бүлмәседер мөгаен. Килгән кунаклар айрым бер бүлмәгә узды. Махсус күзлекләр киеп утыргычларга утырды. Собада яшәүче балалар районда киләчәк тормышны ничек күз алдына китерә? Шулар видео форматта тамашачылар хозурына тәкъдим ителде. Аннары республика һәм район җитәкчеләре кунаклар Соба үзәк китапханәсенә килделәр. Район башлыгы Рәис Миңнеханов реконструкциядан соң эшли башлаган заманча уңайлы китапханә белән таныштырды. Районыбыз китапханәчеләре татар әдәбиятының классик язучылары әсәрләре буенча биек җиңүнең 80 еллыгына багышлап әсәрләрдән өзекләр сәхнәләштереп күрсәтте. Кунакларга балалар китапханәсе шәнлеге дә күрсәтелде. Аннары кунаклар өлкәннәр клубына йөрүчеләр, туган як тарихын өйрәнүче якташларыбыз белән очраштылар. Гомумән, Соба үзәк китапханәсе кунакларда яхшы тәэсирләр калдырды. Яңартылган бу китапханә ул үзенең халкы белән, үзенең монда бу эшне алынып күңелен биргән, җанын биргән, йөрәген биргән һәм бу эшкә үзенең гомумән багышлаган кешеләр белән иң беренче чиратта данлыклы һәм иң беренче чиратта кадерле. Китапханә белән танышканнан соң җитәкчеләр Соба район мәдәният йортына юл тоттылар. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Роман Шәйхетдинов район мәдәният йортында үткән 2024 елда районның социаль-икътисади үсеше нәтиҗәләре һәм 2025 елга бурычлар хакында район советының сессия эшендә катнашты. Утырышка район активы да чакырылган иде. Роман Шәйхетдинов район башлыгы Рәис Миңнеханов озатуында район күләмендә эшләүче җитештерү предприятиеләре, крестьян-фермер хуҗалыклары, кече һәм урта эшмәкәрлек оешмалары җитештергән товар продукцияләрне, үз мәшгульләр эшләнмәләрен, махсус хәрби операция зонасына волонтерлар ярдәмендә әзерләнгән гуманитар ярдәм әйберләре күргәзмәсен карады. Солдатка аш табының Соба картасына, солдатларыбыз кулы янәшәсенә үзенең теләген язып кул тамгасында калдырды. Фән һәм техник алгарышы, мәктәп коллективлары әзерләгән бай, эчтәлекле күргәзмәне дә кызыксынып күзәтте. Айруча үсемлекчелек өлкәсендә эшнең киң җәелдерелүенә, җитештерүдә нәтиҗәле эшләүгә, балаларның техник юнәлештә эшләргә өйрәнүләренә, волонтерларның сыйфатлы ризыклар, көнкүреш кирәк-яраклары җитештерүенә зур бәя бирде. Я был очень приятно удивлен. Вот мы с утра возложили цветы. Во-первых, вот эта дань патриотическому началу нашей страны. Замечательный краеведческий музей. Я думаю, что он, наверное, один из лучших в Татарстане. Он по самому современному слову техники и идеологически правильно построен. Отличная библиотека, очень все функционально, все рассчитано на, скажем так, наших жителей, на наших граждан. И очень отрадно, что такое большое внимание уделяется историко-культурному и национально-патриотическому воспитанию наших граждан и в первую очередь, конечно, наших детей. Музей и библиотека – это в первую очередь наши будущие граждане, это наши дети, это наши будущие взрослые, да, это люди, которые здесь у нас живут. Поэтому нет будущего у земли, которая не знает свою историю. Вот здесь это очень правильно и очень эффективно сделано. Вот. Посетили вот выставку, посещаем сейчас замечательные объекты, развивается промышленность по спектру. Очень интересный подход, я считаю, один из самых интересных. Это вопрос растениеводства, то, что сейчас здесь ряд направлений развиваются. Интересно очень развивается сельское хозяйство, все-таки район, он всегда был лидером, входит у нас в десятку. Вот, поэтому очень рад. И замечательная земля. Алга таба Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Соба муниципаль районының 2024 елда социаль-икътисади үсеше һәм 2025 елга бурычларына багышланган хисап утырышында катнашты. Иң элек 2024 елда район күләмендә башкарылган эшләрне яктырткан фильм күрсәтелде. Районыбыз үсеше нигезендә 2024 ел дәвамында төрле тармаклар буенча эре проектлар тормышка ашырылу дәвам итте. Район башлыгы Рәис Миңнеханов Соба муниципаль районы эшчәнлегенең төп юнәлешләре турында доклад белән чыгыш ясады. Булган проблемаларны яктыртты. 30 ел элекеге соннар белән хәзергене чагыштырып анализ ясады. Төп проблемаларның берсе булып балалар туу саны кимүен атады. 1993 ел белән чагыштырганда бу күрсәткеч 40%-ны тәшкил итә. 2024 елда 19 авылда бер бала да тумаган. Бу хакта уйланырлык ди җитәкче. Шул ук вакытта күп балалы гаиләләрнең саны 19%-ка артуы куандыра дип билгеләде ул. Шулай ук сәнәгать җитештерүенең кимүенә басым ясады һәм күләмен арттыру
өстендә эшләргә кирәк диде. Һәр тармакта мәгълүмати һәм инновацион технологияләрне үзләштерергә, кече бизнесны үстерүдә республика ярдәм чараларын җәлеп итәргә кирәк диде район башлыгы. Яңа хисап елында шулай ук авыл хуҗалыгы, төзелеш, көнкүреш, гражданнарның уңайлы эш һәм яшәү шартларын булдыру максатында республика һәм федераль программаларны тормышка ашыруна дәвам итәчәк. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Роман Шәйхетдинов үз чиратында районның социаль-икътисади үсешенә үзенең фикерен белдерде. Иң беренче чиратта төбәктә яшәүче халыкны читкә китүдән сакларга кирәк дип белдерде ул. Сәнәгать факторын җитештерү күләмен контрольгә алу кирәклеге хакында да әйтте. Нужно стараться максимально увязывать выпускников техникумов, выпускников школ, давать специальности с тем, чтобы они наполняли местные предприятия собой, как работники, ходить на практику, больше их знакомить с производством. Ауыр еллар булса да, бүгенге көндә республикабыз төрле программалар нигезендә безнең тормышның яхшырту өстендә бик күп эш эшләнә. Шул ук вакытта авыл хуҗалыгы һәм промышленностьларны ныгытырга һәм инде аларны бүгенге көндә үстерергә. Районыбызга бөтен халкына бик зур рәхмәтле, үз урыннарында булдырганча тырышалар. Өстәмә бүгенге көндә безнең җегетләребез җаваплы СФОда үзләренең хезмәтләрен куялар. Һәм инде халык бөтенесе дә аларга ярдәм итә. Тизрәк җиңеп кайтып, инде безнең киләчәктә тормышыбыз яхшы булсын иде. 2024 елның нәтиҗәләре ул бөтенебезнең тырышлыгы. Сессия эше ахырында Роман Шәйхетдинов күңелле миссияда катнашты. Махсус хәрби операциядә катнашучы Нурсаф Рамазановны Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләде һәм хезмәтләрендә олы нәтиҗәләргә ирешкән райондашларыбызга дәүләт бүләкләре тапшырды. Район хакимиятенең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатларын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов җиткерде. Махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җыюда һәм илтүдә башлап йөрүче һәм бик күп тапкырлар аларны илтүдә катнашкан Җәмил Янгучинга Саба муниципаль районының почет грамотасы һәм волонтер гуманитар йөкне машина белән илтеп җиткереп торучы Фидаил Сайфетдиновны район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләде. Россия социаль фонды Татарстан Республикасы буенча бүлекчәсенең Саба районара клиентлар хезмәтендә узган 2024 елга йомгак ясалып, агымдагы елга бурычлар куелды. Клиентлар хезмәте җитәкчесе Марат Муктасимов хисап докладында оешманың узган елгы эшчәнлегендәге мөһим мәсьәләләрне чагылдырды. Коллективның бердәмлеген ассызыклады. Россия Федерациясе Пенсия һәм социаль иминiyet фондының Татарстан Республикасы буенча 8 номерлы пенсия билгеләү бүлегендә 21 хезмәткәр эшли. Алар Орша, Әтнә, Балтач, Кукмара, Тләше, Саба районнарына хезмәт күрсәтә. По итогам 2024 года специалистами отдела вынесено 3116 решений о назначении страховых и социальных пенсий. В автоматическом режиме назначено страховых пенсий по возрасту 232 гражданам. Назначено 1451 единовременных выплат за счет средств пенсионных накоплений. Вынесено 3362 решения об установлении ежемесячной компенсационной выплаты неработающим трудоспособным лицам, осуществляющих уход за нетрудоспособными гражданами. 345 ежемесячных выплат лицам, осуществляющим уход за детьми-инвалидами и инвалидами с детства первой группы. Произведено 1572 заявительных перерасчетов. 6 номерлы пенсиялар һәм социаль түләүләр бүлегенә югарыда санап кителгән 6 районга балык бистәсе дә өстәлә. Бу бүлектә 19 белгеч хезмәт куя. Киңәшмәдә районның клиентлар хезмәте белән тыгыз элемтәдә эшләүче ведомство вәкилләре һәм район башлыгы Рәис Нургали улы Миңнеханов катнашты. Сезнең коллектив өлкән буын вәкилләре мәнфәгатьләрен яклауга юнәлдерелгән зур бурычны башкара, диде район җитәкчесе. Вам огромное спасибо всем. Ваши ошибки, говорят, очень тяжелый для пенсионеров, они очень тяжело его воспринимают. От вашего профессионализма много зависит. Чарада Татарстан Республикасы буенча социаль фонд бүлегенең пенсия билгеләү идарәсе башлыгы Светлана Гайдук, Татарстан Республикасы буенча социаль түләүләр идарәсе башлыгы Ирек Хабибуллин катнашты. Ирек Рафаэль улы әйтүенчә, Саба районы пенсия идарәсенең эш нәтиҗәләре буенча алдынгы урыннарда бара. Теге елда без проект башладык, ана капиталын республика буенча түгел, республика Дагестан буенча да барабатываем. Республика Татарстанда 4 миллион 100 булса кешесе, республика Дагестан буенча 3 миллион 700 кеше.
Екі республика бойынша бүтінсен дұрт отдел ішкарта. Шоның бір отделы Саба районында базироваться еті. Он дұрт кіші отделда, она капиталын заявленияларын корай, направление бойынша ол ине оларға, квартирны оларға, кредитларын төлерге, баланың оқуына жіберерге, шындай яклардан средства реабилитации баларға жіберерге була. Баланың тагын бір тапқары оқуын олтиға высшее учебное заведение, среднепрофессиональное, да, балал бокша садигында да төлерге мүмкін. Вы знаете, за свою долгую, я считаю, деятельность, почти 40-летнюю, преданной службы в социальном обеспечении Республики Татарстан, удалось посетить абсолютно все районы республики. Но в Сабинском районе, вот я сегодня прикидывала, было очень-очень давно. И когда мы только сегодня зашли в холл клиентской службы, сразу отмечаю, что ведь один из основных индикаторов работы клиентской службы – это отсутствие скопления нашего населения. То есть в холле людей нет, это очень хорошо. Организован прием, 3 кабинки, в которых осуществляется тактичный прием людей. Организация рабочих медсотрудников, потому что мы перед началом нашей сегодняшней встречи прошли по всем этажам. Это, я считаю, огромная заслуга непосредственно Марата Мазитовича. Конечно, он говорит однозначно, что та помощь и то содействие, которое оказывается со стороны главы района, это неоценимая услуга, безусловно. Потому что социальный фонд – это социально ориентированная организация, и те люди, которые посещают нас, а это абсолютно все категории населения по району, это очень важно обеспечить качественный прием и обслуживание. Шараның ахырында хезмәт алдынгыларына бүләкләр тапшырылды. Алсу Вәлиева, Диләрә Хайруллина, Фирая Ханова рәхмәт хатлары белән, Гөлнар Шихабиева знак отличия билгесе белән бүләкләнде. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Афган җирләреннән чыгарылуына 36 ел тулды. Февраль айы кайнар ноктада булган якташларыбыз күңелендә ел да яңара һәм бу дата район күләмендә билгеле бер чаралар кысаларында билгеләп үтелә. 15 февраль көне сугышчан егетләр Саба хәрби комиссариатында җыелышты. Бу көн алар өчен аеруча дулкынландыргыч, шатлыклы да, тетрәндергеч тә. Әфган сугышына нокта куелу шатландырса, аның кайнар җилле далаларында яшь солдатларның башларын салып калуы күңелне әрнетә. Безнең районнан да 5 егетебез анда һәлак булган. Аларның батырлыгын беркем онытмый. Бүген исә сугышчан бурычларын үтәгән солдатларның күкрәкләрен орден медальләр бизи. Алар утлы сугыш каһарманнары. Әфган сугышы тәмамланган көн белән егетләрне тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов килде. Ул үзенең күңелендә булган уйлары белән уртаклашты. Без сезнең белән бүген җыелдык. Сезгә инде әйтелгәнчә, саулык, сәламәтлек, бөтенебезгә дә тыныч тормышлар, и бу сугыш газапларын тизрәк тәмамланып, илдәге тыныч тормышка кирип китеп, анда хезмәт иткән җегетләр исән имин кайтып, безнең белән бергә, сезнең белән бергә матур гына яшәргә насыйп итсә. Уй теләкләрен Саба һәм Теләче районнары хәрби комиссары Фәниз Закиров, Саба районы Әфганчы ветераннар җәмгыяте җитәкчесе Илшат Әхмәтшин дә җиткерде. Дөрестәндә җиңүч булмаган инде вакытта тяжести, так сказать, военной службы, тегесенең силәре буенча инде суда булмаган дөресен яшен батан душа битендә эшәргә дигәндәй ашады булмагандыр инде заманында. Мы барга карамастан сүзегезне бурычыгызны үтәгәнсез, бүгенге циркдан ашай матур тәмәктәсез. Әйтеп киткәнчә инде безнең быел битендә патриотик тәрбия елы. Шуңа күрә минем инде беренче сорау желание инде шушы ел тамамында мәктәпкә чакырган булсалар хәрбисенә барырга, егетләргә безнең киләчәк буынга тәрбия бирергә кирәк. Киләчәк буынга бергә дөрес тәрбия бирсәк, алла бирсә, балалар да безнең киләчәк буындагы дөрес тәрбияләнергә тормышлар да яхшылап күтәрә ала бирсә, ошо салат кеннән соң инде сезгә барыгызда исәнлек, саулык, сәламәтлек, сәламәтлек, балаларның игелеген, кунакларын күреп, бергә матур яшәргә өстен инсан булган шул. Үзебездә булдык менә 3нче көн Лисозда, алда 12 февральдә булдык. Инвалидларны әйләнешә башлаган инде. Беренче группа инвалидларны аларга сезнең исемнәр продовольствие бүләкләр биреп, 3нче көн Лисозда булдык һәм Лисозда мәктәбендә булгач, анда тоже мәктәп балалар белән чыгышып киттек Язгыртышка, Физатның каберенә чәчәк салдык инде. Айрат Алимухабитов, Раиф Бинависович белән без әйләндек.
Шыңар орта мектебін башта қабырға көп шешкілер салдық. Зиннатуллин Ифат менің сұжақ хабарына енді. Аллаға шүкір есен сау Илдус. Халін білдік. Сапаға кіріп шықтық. Десантник Ренат Қатысушының әнесі. Аның малай есімін ерте мектептегі Юналмия. Кімнің Юналмияда малайлар есімін ертайынды. Шуан әйленіп шықтық хам ең соңғы точка болып. Зиннатуллин Авелапа халін біліп шықтық енді. Оңа бұл Алла берса жекені 85 яш тұла. Дегілер сіздің шын көлден құтылайым. Мұнда біздің арада профессия кішілер бар, заводлар түзі қатнашқан, врач болып ішлеген. Гүлсфағлиына біздің бірден бір қатын қыз. Тимыршық ауылында яшәүче Илдус Гарифуллин Әфган далаларына 1987 елда килеп керә. Біздің бурыш шик бұйын ішкі яқтан сақлау ие. Әйтек, Тажикстанда енді біз. Тажикстанның пограничтап бір яқтан сақлай, біз Афганға кіргендер екінші яқтан сақлайбыз. Кіл границы бойынша ердік. Қойда дұшман үйінде, біз дұшман өсі яшабыз енді. Оларны границадан шеткерек етәріп енді. Сөйлешіп, жұлайттырып, келешіп дегендей қызмет еттік. Ойламаған жерден ут ішіне келіп кіру, сызғырып тұрған пуля астында қалу, өлім белән күзгә күз очрашулар инде күптән артта қалса да, төшләрдә алар әйләнеп кайталар дип бойлар сабасында яшәүче Рамил Гыймадиев. Сугышны тәмамлап Әфган җиреннән иң соңгылары булып чыккан солдатларның берсе ул. Төннәрен уянып китәбез шул хатирәләр белән инде. Онда калган ирләрне, онда калган җегетләр менә шул күз алдына килә инде. Менә аларны югалту бик авыр булды инде безгә. Бүгін көндә инде үзебезне менә шулай булганга, Аллаһка шөкер. Без инде шуңа бик шат инде менә шушы бүгенге бәйрәмгә катнашуга да бик инде кемнәрдер күрә алмый, менә шуңа инде мен шул булган җегетләр өчен без инде хәтер көне дип әйтәбез инде менә бүгенге көндә. Менә шундый хатирәләр белән яшибез. Әминә Райнур Исмагыйлов Афганга басмачлар белән барган сугышның иң кайнар вакытында килеп керә. Ачлыгын да, югалтулар ачысында күрә. Саба районы Баланш авылынан призывать ителдім 86 елның май айында. Башта Ашхабадта ярты ел ұшып кіре алдық. Наводчик оператор БМП-2-ға оқыдық. Аннан 86-ның ноябрь башында Афганстанға кетіп жіберділер. Башта Митарлан деген шақырда болдым бір айынан да Лагман провинциясы. И аннан Жалабадқа жіберділер келес. Жалабадқа провинцияларға арқары. Шында қызмет еттім. Заставада болдым. Заставадымыздың бұрыш өзірінің Совет ғаскарының өзірінің гарадықны сақлау еді. И колонналар сапаралайдарға тұру келді меңа. Қабыл ағатты бардық. Яңа машиналарға қайттағандар бұйымпа дұбалар. Саналық пербаларын тұрға тұру келді. Түрлі вақытлар болғалар енді. Шул қатылар алышып тұрдым. Әтиянер білән, классташтар білән, достар білән, туғандар білән. Аллаға шүкір, гел шул қатларына кетіп отырады дегенде. Әйе, анда күргәннәр берсе дә онытылмаган, хатирәләр булып гел яңарып торалар. 88 елда бер заставада вакыттайгансы. Бер атны аштырдык анда, бер нәрсә юк ашарга. Да суда бер нәрсә алмады инде. Шул көн дигәндә төнлә белән яңгыр яуды. Да офицерның баш эшләп азыкларны җыеп, су җыеп, яңгыр су җыеп, шул деген натуральный кофелар бар битендә, хәзерләсәгез кыягыз диде. Шуларны җыеп шуны эчтек. Беренче тапкыр шунда. Аннан шулай чекендә келдән продукция китерләр колонна белән. Суларны менә силофан пакет бар бит. Ике катлап куялар даган, içine су тутыралар да, башта içinden бәйлиләр. Аннан аршыннан бәйлиләр, аннан вертолетка түйиләр шунысын. Силофан пакетта лай сыкынып тора. Халаз ишектерен шулай итеп ташлап китәләр шуны. Канистрда бу инде бер тапкыр куллану дигән пакетлы сулар безгә менә шулай итеп ташлап китәләр. Районда дөрес әйтә. Сусыз торган вакытларда булды. Әгәр дә кыйга шишмәгә барсаң, билеп булмый, әле ул агуланган була, әллә нишәгән була. Аның өчен тикшерү кирәк. Тикшермәгән килеш су эчмәдек инде менә. Шундый хәлләр булды. Исән сау кайтса, үзебезнең менә шишмәләрдән су эчәрик дигән хыял белән эшләдек инде менә шундый хатирәләр белән. Ул пакет сулар һаман күз алдынан тора, ул сәкенеп торганы. Алар илешәр, кырыгар капчыгап киләләр шулай итеп. Кешегә бүләбез теге граммлап дигән шикелле. Пресный су юк инде. Пресный теге су юк.
кыюлар бар, но куркыныч белеп булмый. Сугыш эчендә кайнаган ир егетләрне илебездәге бүгенге вазгыять тә бик борчый. Украинада сугышлар бара бит инде, җегетләргә. Авыр торында аңлый без ансында. Да, аларга Алла ярдәм итсен. Безне булсыннар инде, безләрдән сакласыннар инде җегетләр, исән сауланып кайтсыннар безнең туган якларыбызга. Biz Afganda служить иткәндә, хезмәт иткәндә без булганда икенче төрле вооружение әйтегендә корал сугыш кораллары диләр дип әйтегендә. Хәзер бит компьютер заманы бөтенләй менә Украинада хезмәт итүчеләр алар дрондыр, нәрсә дип сөйләшәләр. Аларга Алла ярдәм бирсен. Түземлек бирсен, сабырлык бирсен, исән сау әйләнеп кайтсыннар. Менә шундый замана икенче хәзер. 36 ел булды бит инде безгә. Менә гомердә технология барадан шикелле. Бундай хәрби конфликтлар булмасын инде. Җегетләребез исән сау семьялары белән яшәп, матур итеп гомер итсеннәр дип әйтәсе килә инде. Алга таба интернационалист сугышчылар Сабаның үзәк урамына юл алдылар һәм һәйкәлләр каршында сугышларда илебезне яклап шәһид булган солдатлар рухын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Билгесез солдат, тыл хезмәтчәннәре һәм Афган сугышы корбаннары булган якташларыбыз һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Афганстанда сугыш вакытында завод төзелешендә эшләгән, аларның сәламәтлеге сагында торган якташларыбыз да бар. Шәмәрдән авылында яшәүче Ришат һәм Гөлзифа Нурисламовлар 1979 елда нәкъ сугыш башланыр алдыннан Жар-Кудук шәһәренә барып урнашалар. Ришат әфәнде Шәмәрдән газокомпрессор идарәсеннән белгеч буларак командировкага юллана. Гөлзифа ханым табиб-терапевт буларак китә. 79 елда сугыш башланды. Сугыш башлангачтан хатын-кызлар булган безнең эшчеләрдән Россиягә кайтарып җибәрделәр. Без эштә калдык. Афганистаннан Ташкентка газопровод барадыр һәм без СССРга газ качайтадыр. Шуннан соң войналар килгәчтән безнең завод тирәсендә бер кеше дә безне сакламыйдыр. Шуннан сорау бирдек тә без үзебезнең җитәкчеләргә нинди эш алар дип. Безнең илнең указында гражданский кешеләрне сакларга диелгән пункты булмаган. Солдатлар безне сакламадылар. Шуңа күрә безгә бирделәр оружие, без автомат белән эшкә йөрергә, заводында сакларга һәм үзебезне сакларга дип, һәм без шулай гел автомат белән эшкә йөрдек. Базарга чыкканда да автомат белән үзебезне үзебез саклап, шулай итеп biz anda 2 yıl yarım hizmet ettik. Bizim yaşayan yer yanında 80. yılını dekabrda zor beriliş oldu. Anda soldatlar bir köp geldi, bir zor batalyon buldu. Anda vertolyotlar neler bilen keldiler? Жар-Кудук деген şehirde ayrım posyoluk var idi düzüşçülerinki. Şunda soğuş buldu. Şundan bizden yanında Jirak tugul var bir fabrika. Anda basmaçlar bilen neler soğuştular. Şunda bizden yanında tanıklar atışıp, Afganistan bir-birisini atışıp, bizimkiler bilen beriliş bulup aldı. Biz şunda özümüzden avtomatlar bilen çocuk şunda saklap barattık. Men işledim, terapiya bulup, qaraydım, şu kelgan özümüzden bilen spesialistlarni, şu posyolukda. Ondan sonra kelgan kishilarni Afganistan'da turganlarını тоже qaradık indi. İlk qo'rqqan vaqtim ayni. Onda ko'rsangiz, ondagi samolyot, ondagi vertolyot, onda BTR'lar ayni. Ular niq qo'rqinishi. Bozorga yurdik, bozorga yurganda bizni azrak so'g'asында yurganlar. O'zimizgina qo'rqaydik, потому что bizning даже vrachni netdilar, urlab shulay urlab olib ketdilar. Ondan so'ng endi kiri qaytdi ul vrach, no уже ikkinchirak bo'ldi endi. Bir kibitchini uğurladılar. Bir kibitchini uğurladılar. Bizga Evropa qayta turgan bilan degan Mazari Sharifdan olib qaytalar ya. Qo'rqinishi baribir. Shu so'g'ishdan so'ng endi tag'in so'g'ishlar ketdi, Chechnya bo'ldi, ne bo'ldi. Har holda mana biz ko'z oldida ko'rdik endi uning narsa bo'lganlarini. Shunga ko'ra bizning uchun endi mana bu haligi hallar bek og'ir. Barısını da anlayırız. Şuna göre biz indikler idik. Kalan simyalara, tuğanlarına hem andan soğukan kişilerge tüzümlük gereğinde öz-özlerin tutu bik ağır, bik jingil iştüğü. Şuna göre
Аларның бүтін бұл қайғыларын нелерін бірге ортақлашып тұрабыз, біз телевизордан қарап тұрасың. Барысы да ескеріп түшейінді. Андағылар да, мұндағылар да көріне. Тыныштық болсын енді тезірек. Шуны тілейбіз, бик тілейбіз. Сұрайбыз Алла Тағаладан. Бір кімде бір нәрседе ұнытылмай. Бүгінгі күнде махсус хәрби операция зонасында баручы хәрби бәрілішләргә дә тизрәк нукта куелып, егетләребезнең исән имин туган җирләренә кайтуын, дөньяда тынычлык урнашуын телибез. Татарстан Республикасы Ішкі эшләр министры Садриддинов Дамир Рөстәмулы 23 февраль Ватанны саклаучылар көне уңайыннан ішкі эшләрдә хезмәт итеп, махсус хәрби операцияда һәлак булганнарның гаиләләренә барып, хәл белешеп, бүләкләр, күчтәнәчләр өләште. Иң элек министр Иләбәр зиратына барды. Айсаф Галиев каберенә чәчәк салды. Соңыннан Галиевлар гаиләсенә керде. Айсаф Галиев Украина җирендә махсус хәрби операцияда үз вазифаларын башкарганда һәлак булган иде. Аның хатыны, улы, кызы калды. Ішкі эшләр министры аларның өйләрендә булып, яшәү шартлары, тормышлары белән танышты. Саматка хоккей киемнәре, Ойназга зур йомшак уенчык, бүләкләр һәм күчтәнәчләр тапшырды. Әңгәмә түгәрәк өстәл янында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, Саба районы ішкі эшләр бүлеге начальнигы Васил Исмагилов, Ойсафның әтисе Айдар, әнисе Вәсилә һәм җәмәгате Рәзилә белән дәвам итте. Хәл белешеп килгән өчен Галиевлар министр Дамир Садриддиновка зур рәхмәтләрен җиткерделәр. Якташыбыз язучы, публицист, журналист Газиз Нәбиуллинның тууына быел 105 ел. Шул уңайдан Саба районы китапханәсендә аны искә алу кичәсе булып үтте. Саба районы үзәк китапханәсендә якташ әдибебез Газиз Нәбиуллинның тууына 105 ел тулу уңаеннан ул безнең күңелләрдә дип исемләнгән әдәби кичә үткәрелде. Кичәне китапханәчеләр Илсияр Шакирҗанова белән Алия Ибраһимова махсус язылган сценарий нигезендә алып бардылар. Кичәдә Газиз Нәбиуллинның кызы Зарима, бергә эшләгән хезмәттәшләре, аны белгән Сабалылар һәм Саба гимназиясының 6-нчы Д сыйныфы укучылары катнашты. Газиз Нәбиуллин Саба районының Крәне авылында туып Кечкенәдән кулына каләм ала, шигырьләр яза ул. Озак еллар район газетасында җаваплы сәркәтип булып эшләде. Аның 10-га якын китабы дөнья күрде. Газиз аганың шигырьләрен укучылар әлеге кичәдә сәнгатьле итеп сөйләделәр. Әдәби кичә барышында язучының кызы Зарима Нәбиуллина, Саба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова, Саба таңнары газетасы мөхәррире урынбасары Фәнил Мәүлитов, Миша дулкыннары әдәби берләшмәгә йөрүче хәбәрчеләр Газиз абый турында истәлекләре белән уртаклаштылар. Ахырдан Саба үзәк китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова чарада катнашырга килүчеләрнең барсына да рәхмәтен әйтте һәм Газиз аганың кызы Заримага истәлекле бүләк тапшырды. 21 февральда ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән дөнья күләм туган тел көне билгеләп үтелә. Бәйрәмнең максаты тел һәм мәдәни тереклеккә һәм күптеллелеккә ярдәм итү. Дөньяда 7000-гә якын тел бар, шуларның 83-е киң таралган, 383 тел бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Татар теле ЮНЕСКО тарафыннан бөтен дөнья халыкара аралашу теле дип саналган 14 телнең берсе. Туган телләребезне саклыйк, яклыйк, чөнки милләтнең яшәешендә туган тел иң мөһим урыннарның берсен алып тора. Атна информацион тапшыруында бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.